Исәнмесез, кадерле укучыларым. Бүгенге дәреснең темасын билгеләү өчен түбәндәге информация белән танышып үтик. Бу мәддә белән кешелек дөньясы борынгыдан ук таныш. Борынгы хинт теленнән тәрҗемә иткәндә ачык сары дигәнне аңлата. Борынгы греклар һәм римлылар аңа төрледән-төрле кулланыш тапканнар. Бу мәддә дини йолаларда кулланылган. Төрле тантаналар, ритуаллар вакытында явыз рухларны куу өчен яндырганнар. Бу мәддә белән корал ясаганнар. Борынгы Мисырда буяулар, тукыма әзерләү, косметик чаралар ясау, тире авыруларын дәвалау, дезинфекция, дары ясау өчен кулланылган. Алхимикларда бу мәддә фәлсәфи ташның төп өлеше булган. Бу элемент тормыш өчен бик мөһим. Оксымнар, ферментлар, витаминнар, гормоннар составына керә. Организмда бу мәддә җитешмәгәндә, сөякләрнең уалучанлыгы, шеш коюлуы күзәтелә. Борынгы хинт телендә сира кебек яңгырый. Кара порох уйлап тапканнан соң, аның практик әһәмияте кискен арткан. 673 елда византиялеләр Константинопольне яклап, дошманның флотын селитра, күкерт, сумала һәм башка мәддәләр булган катнашма белән яндырганнар. Бу ялкынны су белән сүндереп булмаган. Укучылар, сүз нинди мәддә турында барды? Әйе, сүз күкерт турында барды. Дәресебезнең темасы күкертнең үзекләре һәм кулланышы. Дәрестә күкертнең эш төрле халәтен, атом халәтен, гади һәм кушылмаларын карарбыз. Аларның үзекләрен һәм кулланылышын өйрәнербез. Күкерт кергән кушылмаларны көндәлек тормышта һәр көнне кулланабыз. Аларга кузаклылар, кыяклылар һәм ярмалар, суган һәм сарымсак, алма, виноград һәм кәбестә, шулай икмәк күмәчтән эшләнгән азык-төлек, сөт продуктлары һәм балык керә. Нинди химик элемент соң ул күкерт? Танышып бетик. Химик элементларның Дмитрий Иванович Менделеев периодик системасында күкерт 3-нче период, 6-нчы төркем, төп төркемчәдә урнашкан. Ул халькогеннарга яки кислород төркемчәсенә керә. Электрон конфигурациясын карап бетик. Электрон конфигурациясе 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Электроннарның энергетик дәрәҗәдә урнашулары. Беренче катламда 2 электрон, икенче катламда 8 электрон, өченче катламда 6 электрон урнашкан. Күкерткә нинди оксидлашу дәрәҗәләре хас? Күкертнең оксидлашу дәрәҗәләре +6, +4, +2, ул тутырыксыз, 0 һәм -2 була. +6га SO3 оксиды туры килә. Күкерт 6 оксиды. Аңа туры килүче кислота H2SO4, сульфат кислотасы. Һәм аңа туры килүче тоз, мәсәлән, калий сульфаты. Күкерт +4 булган вакытта SO2 оксиды барлыкка китерә. Күкерт 4 оксиды. Аңа туры килүче кислота H2SO3, мәсәлән, калий 2SO3 тозын карап үтәбез. 0 оксидлашу дәрәҗәсе күкертнең гади мәддәсенә туры килә. -2 булганда H2S, сероводород, сульфид кислотасы. Мәсәлән, аңа туры килүче тоз калий 2S, калий сульфиды. Күкерт табигатьтә кушылмалар составында һәм үзегенә дә очрарга мөмкин. Мәсәлән, күкерт, гипс, цинк обманкасы, пирит, киноварь, кургаш ялтыравыгы, глаубер тозы, сероводород һәм башкалар составында очрый. Әйдәгез, укучылар, үткән елгы белемнәргә нигезләнеп, аллотропия төшенчәсен искә төшереп алыйк. Нәрсә соң ул аллотропия? Аллотропия бер химик элементтан берничә гади мәддә барлыкка килү күренеше. Күкерт сары төстә, җылылыкны начар үткәрә, электр тогын үткәрми. Аның эре кисәкләре суда бата, ә менә порошок халәтендә булган вакытта ул су өстендә йөзеп йөри. Күкертнең 3 төрле аллотропик модификациясе бар. Ромб-сыман, моноклин һәм пластик күкерт. Ромб-сыман күкерт S8. Аның молекуласы 8 атомнан торган ямык боҗра хасил итә. Эретелү температурасы 113 градус. Лимон сары төстә. Моноклин күкерт энә-сыман кристаллар. Эретелү температурасы 119 градус. Бал сыман сары төстә. Пластик күкерт озын полимер чылбырлардан тора. 112,8 градуста җиңел агучан сары төстәге сыйклыкка өверелеп эретелә. Тагында җылытканда ул кара кучкылана һәм куйра. 444,6 градуста кайный башлый. Кайнау температурасына кадәр җылыткан күкертне салкын суга агызганда резин кебек җиңел сызылучан пластик күкерт барлыкка килә. Ул кыңгыр төстә була. Җылытканда күкерт молекулаларының 8 буынлы боҗралар эзелеп сузыла һәм кыскара да ала торган чылбырларга өверелә. Күкертне табу. Күп кенә табигый кушылмалар күкерт кебек вакланган хәлдә суда чыланмыйлар. Бу үзлектән күкертле рудаларны буш токымнан айыру өчен файдаланалар.
Рудаларны байытуның бу ысулы флотация дип атала. Күкертне ирекле хәлендә башка тау токымыннан айыру өчен аның җиңел эретелүчән булуыннан файдаланалар. Мәсәлән, кым белән күкерт катнашмасын җылытканда, күкерт җиңел эретелә. Кым төпкә утыра, эретелгән күкертне агызып алырга мөмкин. Күкерт оксидлаштыргыч буларак металлар белән реакциягә керә. Селтеле металлар белән, мәсәлән, җылытмыйча реакциягә керә. 2 натрий плюс S килеп чыга натрий 2S. Күпчелек металлар белән реакция температурада бара. Цинк плюс S килеп чыга цинк S. 2 алюминий плюс HS килеп чыга алюминий 2SH. Купрум плюс S килеп чыга купрум S. Менә тимер күкерт белән реакция кергән вакытта тимернең икеле сульфиды барка килә. Феррум плюс S килеп чыга феррум S. Әлеге әйтелгән реакцияләр температурада бара. Гидраргерум плюс S килеп чыга гидраргерум S. Киноварь, кызыл бияу табу өчен кулланган. Терекемеш белән реакция гадәти шартларда бара. Бу исә бүлмәләрдә түгелгән терекемешне чистарту өчен кулланыла. Бу демеркуризация дип атала. Меркуризация алхимиклар терекемеш металлын күк җисеме меркурий белән бәйләгәннәр. Д приставкасы аерып алу. Ни металлар белән реакция керә? Йод, азот белән реагирлашмый. Күкерт парларын водород газы аша үткәргән вакытта 150-200 градуста сероводород барлыкка килә. S плюс H2 килеп чыга H2S. Сероводород агылу мәддә сасы исле, аның исен йомырка бозылганда күзәтергә мөмкин. Углерод белән реакция керә. 2S плюс C килеп чыга CS2. Сероуглерод эреткеч. Атом радиусы кислородныкына караганда зурак булганга, күкертне оксидлаштыру үзлеге шактый кичсезрәк. Шунлыктан кислород белән реакция кергәндә күкерт кайтаргыч була. Күкерт кислородта ачык зәңгәр ялкын белән яна. S плюс O2, SO2. Кеше сәламәтлеге өчен зарарлы булгас, бөтен тереклеккә зарар китерә торган кислоталы явым төшемнең сәбәбе булырга мөмкин. Галогеннар белән реакциясын карап итәбез. Гадәти шартларда фтор белән плюс 6 оксидлашу дәрәҗәсе барлыкка китереп кушыла. S плюс H фтор 2 килеп чыга S фтор 6. Күкерт 6 фториды. Күкерт йод белән реакциягә керми. Катлаулы матдәләр белән реакциясын карап итәбез. Селтеләр белән. Селтеләр белән реакция кергән вакытта күкерт оксидлаштыргыч та, кайтаргыч та була. Бу диспропорционерлашу реакциясе. Селте күкерт белән реакция кергән вакытта металл сульфиды һәм су барлыкка килә. 6 калий OH плюс HS килеп чыга 2 калий 2S плюс калий 2SO3 плюс H2O. Күкерт 0-дән -2-гә үзгәртә оксидлашу дәрәҗәсен. Оксидлаштыргыч булып тора. Күкерт 0-дән +4-гә үзгәртә оксидлашу дәрәҗәсен, кайтаргыч булып тора. Икенче мисалны карап итик. 2 калий хлор OH плюс HS килеп чыга 2 калий хлор плюс HSO2. Бу реакциядә күкерт 0-дән үзгәрә күкерт +4-гә, күкерт кайтаргыч булып тора. Бу процессны шырпы ясаганда кулланалар. Кызыл фосфор һәм сермә сульфидын шырпы тартмасының ян эслегенә сөртәләр. Шырпы чырасының башына бертолит тозы, күкерт, кремний 4 оксиды һәм калийдан торган катнашма әзерлиләр. Шырпы башын тартманың эслегенә ышкыганда җылылык барлыкка килә. Кызыл фосфор ак фосфорга әйләнә. Ак фосфор бик тиз кабынып китә һәм шырпы чырасы да кабынып китә. Укучылар, әйдәгез нәтиҗә ясыйк. Күкерт металлар һәм водород белән реакция кергән вакытта оксидлаштыргыч булып тора, ни металлар белән реакция кергән вакытта кайтаргыч булып тора. Күкертне куллану. Медицинада мазьяр ясаганда, косметикада, үсемлек кыркычларына һәм авыруларга каршы көрәшү чарасы, пиротехникада, шырпы эшләп чыгаруда, каучукны вулканлаштыруда, сульфат кислотасын җитештерүдә, сероуглерод җитештерүдә, кәгазьне агартуда кулланыла. Кадерле укучыларым, бүгенге дәрестә без сезнең белән күкертнең үзәкләре һәм куллану темасын карап иттек. Бүгенге дәрестә алган белемнәрегез сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып калам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.